тота белү, ул әле эшем уңышлы дигән сүз генә түгел. Монда әлбәттә синең зур белем багажы булырга тиеш. Гарәп телен белүе миңа бу очракта бик зур ярдәм итә, чөнки Коръән аятләре белән, Пәйгамбәребезнең хәдисләре белән турыдан-туры эшлим. Аларны сайлау вакытында да ничектер менә аларның эшнең формасы да күп очракта кулланган аятләрнең, хәдисләрнең мәгънәсенә әсир итә. Хәйрле көннәр, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле оештыручылар. Иң беренче чиратта бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Вакыт табып зурлап килгәнегез өчен. Татар шамаилы дигән төшенчә бар. Син бит инде чит илдә укыган кеше буларак, менә миллилекне дә шунда сакларга тырышасың. Синең хезмәтләреңдә заманчалык бөркеләйме? Шул ук вакытта менә шул милли традициялар да саклана. Менә моны саклап калу ни дәрәҗәдә авыр, җиңел, менә шуны да әйтеп кит әле. Икесен бергә алып бару. Инде эш барышында менә син планлаштырасың, бу эш ниндирәк булыр, нинди рәвештә башкарачаксың аны, нинди материаллар кулланып, һәм инде шулай эшләргә тырышасың. Ул безнең традицияларга да ничектер колак салу булсын, әйме? Һәм инде бүгенге буынга да ниндидер ачыш, яңалык булсын. Чөнки без бары тик традиция диеп, менә бабаларыбыз шулай эшләгән, без аннан гайре эшләмәбез дигән сүз булырга тиеш түгел монда. Син яңалыкка һәр вакыт ачык булырга тиеш, шул ук вакытта үзебезнең менә гореф-гадәт, традицияларны саклап, шушы рәвештә эшләргә тиешсең. Шушы күргәзмә буйлап экскурсия ясап китермен. Нинди дә булса сорауларыгыз булса, сорарсыз, эшләр белән таныштырып узармын. Рәхмәт итегез. Күргәзмәнең беренче эшләреннән башларбыз. Монда Ибн Фадлан сәяхәтнамәсеннән үзек. Әлеге эшне мин махсус бер фильм өчен әзерләдем. Бүгенге көндә Ибн Фадлан турында фильм төшерелә, тарихи фильм, һәм инде әлеге эштә Ибн Фадлан сәяхәтнамәсеннән бер үзек, ул да шулай ук Куфи язуы белән башкарылган, әмма дә ләкин беренче үрнәкләрдән аерылып тора, шулаймы? Монда Куфиның да үз эчендә күп кенә төрләре бар, һәм инде бу шундый йомшак Куфи. Әлеге эш шушы фильмның экспонатларыннан берсе. Дөрестән дә Гөлназ бик тырыш татар кызы, һәм аның эшләрен без мөмкин кадәр киң күрсәтергә тырыштык. Һәм шуның өчен без Easy Travel платформасында кулланабыз. Әлбәттә, без монда меңләгән кешеләр килер дип өметләнәбез. Туристлар да Кул Шәрифкә, Кремльгә киләләр. Ләкин әле аның сәнгате белән бәлки Казанга килеп җитә алмый торган кешеләр дә кызыксыныр. Һәм моның өчен Easy Travel платформасында без аның бу күргәзмәнең онлайн форматын әзерләдек. Анда шул ук эшләр, шул ук заманча алым, әйме? Әйе, гомумән музейлар төрле технологиялар кулланырга тырышалар. Онлайнда да булыр өчен, социаль челтәрләрдән дә шундый кире шундый обратный связь алыр өчен, әйме? Шуңа күрә күргәзмәләрдән дә, музейның үзеннән дә кайта авазын алыр өчен, һәм шуның өчен төрле платформалар бар. Безнең музейыбызга килгәндә дә дополненная реальность платформасы бар, артефакт дип атала, һәм безнең музейдагы кайбер экспонатлар шушы камера аркылы дополненная реальность форматында танышып, күбрәк ислам һәм татар тарихы турында күбрәк белергә мөмкин.